Туган ягым яшел бишек әсәре 1967 елда Казан утлары журналында басылып чыга. Автобиографик материалга нигезләнеп язылган әсәрендә Гомәр Бәширов авыл картинасын сурәтли. Гомумән алганда, әлеге әсәрне гореф-гадәтләр энциклопедиясе дип тә әйтергә булыр иде. Бүгенге чыгарылышыбызда без Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек әсәре турында сөйләшербез. Күз аллавымча, Гомәр Бәширов ул 1930 еллардан башлап, дөресен әйткәндә 30-40 еллардан башлап, 20 гасырның ахырына кадәр татар мәдәниятендә иң йогынтылы шәхесләрнең берсе була. Чөнки Гомәр Бәширов бер яктан яшәп килүче идеология һәм икенче яктан милли мәдәни традицияларны саклау арасында алтын урталыкны таба. Шул вакытта Гомәр Бәширов үз халкына, үз халкының мәдәниятенә хезмәт итүне үзенең төп шөгыле, төп намус эше итеп сайлаган кеше. Чөнки ул әдәбиятка сыңарып килә. 1930 елларда инде 30 яшьлек ир-ат булып кына килә. 28 елдан ул инде партиядә. Һәм бу вакытка кадәр ул гражданнар сугышын үткән. Бу вакытка кадәр ул җаваплы постлар биләгән, органнарда хезмәт иткән, судта эшләгән. Ягъни тормышның төрле якларын күргән. Һәм менә шушы баскычларны үткәннән соң ул үзенең әдәбиятка хезмәт итәргә тиешлеген аңлап Казанга күченә. Ягъни әдәбиятка ул аңлы рәвештә һәм үзенең шушы өлкәдә зур өлеш кертә алачагын, зур максатка ирешәчәген аңлап килгән шәхес. Әдәбиятта 60 еллап артык белә инде әдәби хәрәкәтнең үзәгендә булырга насип булды. Шуңа күрә байтак безнең халкыбызның күренекле кешеләре белән аралашырга туры килде. Хәтта кемдер ышанмас, мәсәлән, беренче татар артистка дип санала бит инде Сәхип Җамал Волжский белән аның фатирында сөйләшеп утырган кеше. Ул Тукайның замандашы бит инде. Миңа 3 гасырда кагылышлы шәхесләр белән аралашырга күргән насип булды. Беренчесе 19 гасырның ахырында туган кешеләр, 19 гасырга кагылган кешеләр. Алар кемнәр дисәгез, шул әйткәнемчә, Волжская, Сәхип Җамал Волжский, Бакый Урманчы, Хәлил Әбҗәлилев, тагын байтак кешеләр. Инде менә 20 гасырдан буена шул гасырда яшәгән кешеләр белән аралашырга һәм бездә катнашырга табигый шул гасыр кешесе буларак инде 43 елга мин. 21 гасырда да хәзер менә яшьләр хәзер бит 24 ел бара. Бу гасырда туган яшьләр белән дә күпме дәрәҗәдә бәйләнештә. 20 гасырга. Монда минем 20 гасыр дигәчтен Гомәр ага күз алдына килә, һәм ул шушы бөтен гасырга иңләгән бер баһадир сыман теге. Ул беренче елда туган, ялгышмасам, ул 98 яшьтә вафат булды. Безгә әз генә калды, күп калмады. Ул бердән бер шуны зак яшәгән кешеләрнең берсе. Безнең биттеге зур ниләр, зур шәхесләр, Тукай булсын, Такташ булсын, бүтән Котойлар булсын, Җәлилләр булсын, алар 40-ка да яшәп бәгән бит. Гомәр ага ул шушы 20 гасырның бер ел язмачысы инде. Студент елларыннан башларга кирәк тә 60 еллардан. Без матбугат йорты Баун урамында 19 йортта төрле чаралар булады, төрле әдәби чаралар, төрле кичәләр. Шуларда студентлар әзрәк әдәбият җене кагылган яшьләр шунда барадыр, язышларны күрәдер. Башта инде аларны шул президиумда дип әйтимме, сөйләгәннәрен тыңлап. Аннан соң инде бездә бераз матбугатта күренә башлагач, аларда безне әзрәк кенә күзли башладылар һәм дә бераз таный башладылар шикелле. Булай чын-чынлыклап
шымның арасында аралашу һәм дуслашу дип әйтергә дә була. Ул 68 елны мин Әлмәттә эшкә килү белән бәйле. Әлмәт гөрләп торган чак һәм дә анда әдәби хәрәкәттә бик көчле, бик шактый талантлы кешеләр бик күп иде Әлмәттә. Шуны мине җитәкче итеп анда билгеләделәр. Ул билгеләнү бик җиңел генә булмады, чөнки анда җирле, анда яшәүче язучылар арасында да талантлы кешеләр һәм җитәкләр кешеләргә лаек кешеләр бар иде. Алар мине көтеп тормаганнардыр инде, теге бер кемдер килер дип үзләренең арасында. Шулай туры килде, мин анда мине билгеләгән булганнар инде югары даирәләрдә дә һәм дә язучылар арасында да өлкәннәр. Шушы Әлмәткә килеп урнашуда Гомәр аганың бик зур роль уйнады улай. Андагы мине таныштыру һәм шушы да бу яшь кеше әдәбиятта нәрсәдер файдасы булачак дип ул анда яшәүче язучыларны үгетләде һәм аларны ризалаштырды. 40-нчы еллар башыннан 30-нчы еллар ахырыннан Гомәр Бәширов үзенең якын дусты, күренекле фольклорчы Хәмит Ярми белән бергәләп Тел, әдәбият һәм тарих институты ел сайын оештыра торган фольклор экспедицияларына йөри. Анда халыкның мәзәкләрендә, җырларында, әкиятләрендә, эпик иҗатында өйрәнә, җыя һәм хәтта шушы иҗатны җыентыклар рәвешендә бастырып та чыгара һәм үзенең иҗатында да бик киң куллана башлый. Чөнки ди ул халыкның рухы аның иҗатында. Бүгенге әдәбият халыкның үз рухына тәңгәл булсын өчен ул халык рухын чагылдырырга тиеш. Бигрәк тә Гомәр Бәшировның шушы алтын урталыкны саклау ягы, саклау сыйфаты ул инде аның Туган ягым яшел бишек әсәрен язуында күренә. Туган ягым яшел бишек 1967 елда языла. Бу вакытта Гомәр Бәшировка 67 яшь. 51 елда аның Намус романы Сталин премиясына, 2нче дәрәҗә Сталин премиясына лаек була. Бу вакытка инде Гомәр Бәширов Татарстан депутаты, РСФСР Югары Советы депутаты, РСФСР язучыларының берлеге оештырылгач, аның Татарстандагы вәкиле булып эшли. Ягъни ул иң югары даирәләрдә әдәбияттан көтелгәнне, әдәбияттан таләп ителгәнне бик ачык аңлап яшәгән һәм озак еллар шуны аңлап яшәгән коммунист. Әлбәттә, 1967 ел ул татар әдәбиятына Хрущев җепшеклеге алып килгән ниндидер иркенлекләр сизелә башлаган вакыт. Бер яктан Хрущев җепшеклеге ул инде язучыларга күпмедер иҗат иреге бирә. Һәм язучылар моңа кадәр совет әдәбияты күтәрергә курыккан аерым бер темаларга мөрәҗәгать итәләр. Әмма шул вакытта Хрущев үзе 62 елда Манежга барып, үзе аңламаган әдәбиятны тәнкыйтьләп кайта. 63 елда ул совет кешеләре өчен иң яхшы язучы буларак Демьян Бетныйны тәкъдим итә. Әмма бит Гомәр Бәширов бик яхшы белә. Һәм менә шушы шартларда милли әдәбиятларда иң котышкыч дип әйтик инде, иң авыр, иң яфа чиккән, иң куркыныч бер сыйфат күзәтелә. Ул да булса 30-нчы еллар башыннан башлап 1917 елга кадәр тормышны бик караңгы, ямьсез, надан, авыр, ярлы тормыш буларак күрсәтү. Совет идеологиясе язучылардан шуны таләп итә. Һәм язучылар телиләрме, теләмиләрме, үз милләтенең, үз халкының үткәне турында сөйләгәндә, менә шушы идеологик таләпне үтәргә мәҗбүр булалар. Һәм беренче булып менә шушы таләпне юкка чыгаручы, беренче булып шушы вазгыятьне үзгәртүче
татар мәдәниятендә Гомәр Бәширов була. Гомәр Бәширов үзенең туган ягым яшел бишек повесте белән татарның 17 елга кадәр тормышындагы матурлыкларны, андагы кешеләр арасындагы матур мөнәсәбәтләрне, халыкның һөнәргә байлыгын, тырышлыгын, халыкның шагыйрь күңелен күрсәтүгә ирешә. Шуның белән ул татар дөньясын чын мәгънәсендә яшел бишек, рухлы бишек, йөрәкле бишек итеп күрсәтә. Гомәр Бәширов бу юлда беренче һәм Гомәр Бәшировның әлеге повесте басылып чыкканнан соң гына 70-80 еллар татар әдәбиятында татар дөньясын менә шулай матур үткәнгә мисал итеп күрсәтү башланады. Гомәр Бәширов ул бит инде 1901 елда туган, мәдрәсәдә укыган, 5 елдан соңгы татар әдәбиятының зур күтәрелешенә шаһит булган кеше. Һәм яшь чагында ул әлбәттә Фатих Әмирханнарны да, Шәриф Камалларны да, Гаяз Исхакыйларны да, Галимҗан Ибраһимовларны да укып үскән. Шуңа күрә менә бу әсәр, әгәр аны менә җентекләп бүген кабат укып чыкса укучы, ул аны үзе дә күреп алыр. Бу әсәр 20 гасырның 60-70 еллар татар әдәбиятын 20 йөз башы әдәбияты традициялары белән тоташтыру булып чыга. Әлбәттә, Гомәр Бәшировның менә бу әсәре автобиографик әсәр буларак язылу да миңа калса чор вазгыяте белән бәйле. Ул аны юкка гына үзенең тормыш вакыйгаларында кертеп, үзе очраган хәлләрне дә кертеп, һәм мин исеменнән, Гомәр исемле малай исеменнән дә нәкъ менә шул идеологик таләпләр булачагын, тәнкыйтьләр булачагын күздә тотып эшләгәндер. Әмма бу әсәрне мәйданга чыгарган Гомәр Бәшировның абруе шул кадәр зур була, әсәр басылып чыгуга 1968 елда Мирсәй Әмир инде аңа менә без әйткәнчә, ягъни татарның узганын, татарның гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәткән матур әсәр буларак бәя бирә. Һәм татар укучысына ул әсәр нәкъ менә шулай барып та җитә. Аның бу әсәрне язуын мин аның шәхси батырлыгы дип татар идем. Чөнки ул бит бу юнәлештә беренче, ул әле үзенең бу адымы нәрсәгә китерәсен белми. Үзенә инде 67 яшь булса да, үзенең инде дөнья күргән, абруй казанган, үзенең абруен бер нәрсәдә җимермәслеген аңлаган, акыллы шәхес булса да, ул әле бу әсәрнең ничек кабул ителәчәген белми. Әмма каләм шушы әсәрне барлыкка китерә. Менә бу яктан Гомәр Бәшировның тормышы белән бәйле берничә истәлекне дә минем искә алып китәсем килә. Шәриф Камал 40-нчы еллар, Шәриф Камалга каршы ниндидер бер кампания башлана. Гомәр Бәширов Шәриф Камалны үзенең әдәбиятта төп укытучысы, остазы саный. Һәм менә шушы вакытта Шәриф Камалны Төркия шымчысы, Төркиягә сатылган кеше дип гаепләгән бер вакытта Гомәр Бәширов Совет әдәбияты, хәзерге Казан утлары журналында эшли. Һәм менә ул инде җыелып беткән һәм тиешле цензура оешмалары белән килештерелгән санга Шәриф Камал турында кичкенә генә бер материалны кертеп җибәрә. Бер уйлаганда, әлеге кичкенә материал күзгә ташланмаска да мөмкин. Ләкин аның бу адымы, Шәриф Камалны яклап материалны кертеп җибәрүе, ул инде гомуми сәясәт белән килешмәү дигән сүз. Һәм менә бу мәкаләдән соң, бу язмадан соң Гомәр Бәшировка шактый гына кыен да эләгә. Шактый гына проблемалы яшәүдә эләгә. Безнең инде Гомәр ага белән мөнәсәбәтләр бөтен дәрәҗәдә дустана, ул өлкән аксакал буларак, мин яшь язучы буларак, яшь шигырь язучы буларак без аңлаштык.
шул 60 елларның ахырынан алып, гомернең соңгы көннәренә, айларына хәтле дип әйтимез, елларына хәтле без инде тыгыз элемтәдә булдык. Аның шусы да кызык, аның күңел дәфтәре дигән истәлекләр китабы чыкты. Һәм шунда нәшрият Гомәр ага белән безнең бәйләнешләрне белгәнгә күрә инде киршүз язуны сорадылар һәм мин аны бик рәхәтләнеп яздым. Бына ничектер кайчандыр яхшылык дип әйтимме, ул яхшылык эшләгән кешегә кире кайта яхшылык. Адәм баласына яхшы ягын күрә белергә кирәк. Яхшы ягын адәм баласы төрле ягы булырга мөмкин. Яхшы ягын күрсәң, үзеңә дә рәхәт. Гомумән күңелдә тынычлана. Ул бик ипле кеше иде, җайлы, зур талант иясе. Һәм әдәбият өчен бик борчылып, ул 60-нчы, 50-нче, 60-нчы, 70-нче елларда безнең республиканың иң абруйлы кешеләреннән берсе иде. Аны белән санлашалар иде, киңәшәләр иде. Аның безнең әдәбиятта роле бик зур. Әле хәтта хуҗалык ягыннан да менә карасак, безнең моннан Казаннан ерак түгел Акышкүл дигән җир бар. Язучыларның яшәгәндә яшәде һәм хәзер дә әле күпмедер өлеше яши. Дөрес буыннар алышында инде. Ул аны язучыларга иҗат итәргә шарт булсын дип зур монда җитәкчеләр алдында раслап аны дәлилләп, шуңа ирешкән кеше 54-нче елларны Акышкүлдә безнең иҗат йортлары барлыкка килде. Бу Гомәр аганың әле үзенең язуыннан әдип буларак оештыручы һәм бүтән киләчәсе буыннар язучылар турында кайгырту турында сөйли бит инде бу нәрсә. Язучылар берлегендә, язучылар җәмгыятендә дип әйтгәндә, Гомәр Бәшировны иң беренче чиратта татар язучыларына күп игелекле эшләр башкарган шәхес буларак беләләр. Язучылар өчен йорт төзетүдә, язучылар өчен Аккош күленнән урын алу һәм җәйге йортлар төзетүдә, язучылар өчен ниндидер уңайлы шартлар тудыру, кемнең нинди проблемалары бар, аны хәл итәргә тырышу. Менә булар әлбәттә Гомәр Бәширов эшләгән игелекле эшләр. Моннан тыш, Гомәр Бәширов татар язучысының киң дөньяга чыгу юлын аның башка язучылар белән аралашуда, башка халыклар белән хезмәттәшлектә икәнен дә яхшы аңлап ишеткән. Шуңа күрә дә Гомәр Бәширов әйтерсең лә менә 20-нче гасырның 60-нчы елларыннан башлап бик күп Башкортстаннан, Чувашиядан, Марий Элдан, Удмуртиядан, Кавказдан, башка республикалардан килгән язучылар өчен татар язучылары белән ике арада торган күпер ролен үтәгән. Һәм аның кунакчыл өе бик күп кенә татар язучыларына башка халыклар алдында үзен таныту өчен ачык ишек, ачык тәрәзә ролендә үтәгән. Димәк, бу яктан да Гомәр аганың киң карашлы, акыллы һәм үз мәдәниятенең киләчәген күз аллап адымнар ясый торган шәхес икәнлеге күренә. Менә без бүген сөйләшә торган туган ягым яшел бишеккә әйләнеп кайтсак, менә бу яктан миңа Роберт Әхмәтҗановның бер фикере бик ошый. Ул Гомәр Бәшировның туган ягым яшел бишек һәм җидегән чишмә әсәрләрен бу әсәрләр шигърият дип бәяли. Чын мәгънәсендә менә матурлык турында сөйләүче әсәрләр булар. Һәм аларны Гомәр Бәшировның беренче әсәрләре Канлы бармаклар, Сиваш повесте белән чагыштырып янәшә куя торган түгел. Ягъни бу әсәрләр үз чиратында Гомәр Бәшировның үз өстендә бик нык эшләгәнлеге, үзенең үз өстендә эшләп, өйрәнеп, осталыгын арттырып, чын мәгънәсендә халык ярата торган әсәрләр язарлык, зур язучы, зур прозаик булып җитешү хакында да сөйләп торалар.
68 жылдан һәм бүгінгі хәтле мин идарә әгъзасы саналам Язучылар союзында. Гомәр агайның табигый аксакал буларак, ул да байтак еллар без бергә параллель утырышларда булдык. Аннары бер кисәк, бер 13 ел микән Язучылар союзына кабул итү комиссияның рәисе булып, аның не белә, аның рекомендациясы белән, тәртипләмәсе белән мин кемнәрне алабыз язучыларга, нинди кемнәр килә. Әлбәттә, инде монда яшәшмичә мөмкин түгел. Ул үзенең фикерләрен белдерә, кеше теге яки бу яшь кешегә карата мин үземнең фикерләрне даими рәвештә. Аны дәлилләр өчен шунысын да әйтеп җитә, менә Азарутларның декабрь санынан башлап берничә сан аполнаштырабыз. Хатлар инде бик күп архивна барлыгында зур шәхесләрнең хатлары күп булып чыкты инде. Хәзер мин аларны әзрәк тәртипкә китереп утырам. Әнә шунда беренче безнең хатларның башламында беренче әйттербез без шул Гомәр аганың миңа язган хатларыннан башлыйбыз, Алла бирсә. Шунысы әһәмиятле. Гомәр Бәширов иҗаты идеология үзгәрешләренә карап кына үзенең кыйммәтен җуймый. Чөнки язучының әсәрләре нигезендә мәңгелек кыйммәтләр ята.